Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында. Москитчиләренә таянып, күп катлы йорт тәрәзәсеннән килеп төшкән шолда биеклектән егылып 5 яшьлек бала зыян күргән. Мөслимдә бөтен Россия авыл сабан туе узды. Татарстанлылар өчен нинди бәйрәм чаралары оештырылган иде һәм Абсолют Батыр исеменә кем лаеклы булды? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 40 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 14 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 5 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22638 очрагы билгеле. Аларның 20309 терелгән, 4-се узган тәүлектә. Москит шилтәре 5 яшьлек баланы тотып кала алмаган шолда күп катлы йорт тәрәзәсеннән 5 яшьлек мала егылып төшкән. Бәхеткә каршы ул исән кала, төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр белән баланы хастаханәгә илтәләр. 17 сәгать 16 минутта Ошыгыч ярдәм станциясенә 23-нче комплексның күп фатирлы йортында 3,5 каттагы тәрәзәдән бала егылу турында хәбәр килә. Әлеге 5 яшьлек малайны Кама балалар медицина үзәгенә күчерелүе билгеле булды. Табиблар аның гомерен саклап калу өчен кулдан килгәнен барысын да эшлиләр. Әлеге көндә зыян күргән бала авыр хәлдә реанимация бүлегендә ята. КБУның табиблары кечкенә пациентның гомерен һәм сәламәтлеген саклау өчен көрәшә. Тикшерү версиясе буенча малайның әти-әнисе өлкән кызлары белән кухняда ашыйлар, малай абыйсы белән залда уйнаган. Күпмедер вакыттан бала тәрәзә төбенә менеп, тәрәзәне ача һәм москит шилтәре аның авырлыгына түзә алмыйча егылып төшә. Күршеләре сүзләренә караганда, гаилә имин булып чыкты. Хорошая, нормальная семья, очень заботливые родители, что вот взрослые, как говорится, папа и мама, и что вот этот уже молодой человек, папа этого мальчика. Все работящие, воспитанные, хорошие люди. Әлеге очрак буенча тикшерү органнары саксызлык аркасында сәламәтлеккә авыр зыян китерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Проводятся следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Расследование уголовного дела продолжается. 2021 ел башыннан гына да республикада шәхси һәм күп фатирлы йорт тәрәзәләренә балаларның егылып төшүе белән бәйле 17 очрак теркәлгән. Казанда 5, Чаллы, Әлмәт, Яшелүзән, Лаешта шундый 2 очрак билгеле. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Машина йөртүчеләр игътибарына 7 июльдән 21-нә кадәр Хади Такташ урамында 15-6 торак йорты янында җылылык үткәргече участокларын капиталь ремонтлау белән бәйле рәвештә хәрәкәт шикләнәчәк. Машина йөртүчеләргә маршрут төзегәндә юлның ябык участогын исәпкә алып, хәрәкәтне алдан ук планлаштыру сорала. Башкорт, осетин, удмурт һәм башка төрле костюмнар. Бигеш аэропортында туган тел халык күңеле милли бердәмлек дигән фото күргәзмә ачылды. Урыны юкка гына сайланмаган оештыручылар аңлатканча, бирдә төрле шәһәрләрдән, хәтта чит илләрдән килүче пассажирлар Россия халкының милли киемнәрен күрә алачак. Күргәзмә тарихы туган якны өйрәнү музее һәм рус география җәмгыяте белән берлектә оештырылган һәм ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Фотосурәтләрне билет кассалары өстендә урнаштырганнар. Хәзер пассажирлар аэропортта очу вакытларын көткән арада Чаллы шәһәрендә яшәүче татар, чуаш, башкорт, урыс, кавказ халыкларының милли стильле костюмнарын күрә алалар. Экспозиция зур форматтагы 10 фотосурәттән тора. Представители более 70 национальностей, которые приехали в наш город строить КАМАЗ. Они выстроили огромный комплекс заводов, потом вместе строили новый город. И до наших дней они вместе, в согласии живут в нашем прекрасном, красивом городе. Фотосурәтләр 2020 елның декабрендә Идел буе халкының этносы һәм мәдәнияте проекты кысаларында ясалган. Экспозиция Кама ярында урнашкан шәһәрнең күп милләтлеген һәм тарихын чагылдыра. Модельләрнең образлары өстендә бар төркем команда эшләгән. Алар стилистлар, визажистлар, чәч тарышлар һәм әлбәттә фотографлар. Аэропорт международный. Прилетают гости не только, которые готовы посетить набережные Челны, но и другие города. И я думаю, что их возможно заинтересует данная выставка. Они смогут пригласить и захотят пригласить эту выставку к себе в города для популяризации. Күргәзмә аэропортның гомуми залында 1-нче катта урнашкан һәм аның белән тәүлек дәвамында танышырга мөмкин. Күргәзмәне июль азагына кадәр карап була. Лиана Багавиева, Ленар Султанов, яңалыклар.
Татарстан тарихында бірінші тапқыр бүтін Россия ауыл сабан туйы Муслимде уздан бейрем үшін 300 гектарға яқыны майдан әзірленді. 2 күн дәуамында бейрем қонақларының ижад коллективлары, шығышлары, конкурслары, мастер-класслар белән күңелләрен күрделәр. Муслимдегі бүтін Россия сабан туйы бір елға соңарды, әмі бұл бір елі бірнеше рекорд қойарға қамаша уламады. Біріншіден майдан Монако кінәзлігіне қарағанда 74 гектарға көбірек еді. Зор болмаған ауылға 30 мыңнан артық қонақ келді. Атап өткен дәулетте де яқынша шул қадар кіші еші. Қонақларының соңғы вақытта популяр болған аудар шотларында ярышлар белән, мини-спектакльләр, интерактив майданчыкларда ижад коллективларының чыгышлары белән күңелләрен күтәрделәр. Иң төп чара әлбәттә милли көрәш булды. Абсолют батыр исемен Муса Галямов яулады. Сабан туйлар Аллага шөкер әйбәт уза. Бүтән яклап та районның хезмәткәрләре белән барлыкта бүтән эшләнелгән кунакларны, стоянкалары, ниләре бар дигәндәй башка курулар, ашарга, итәргә ипподромнар матур. Шул ук скачкалар, понилар белән балалар ниләр карап тора. Аларга отдельно уен урыннары бар. Аннан башка бәләкәй амфитеатр, көрәр кеше бара. Улысында концертлар, шундый күңеле бара. Сабан туй эше бик матур, бик күңелле үтә. Барыбыз да шат. Искәртеп үтик, бүтән Россия авыл сабан туй Татарстанда беренче тапкыр үткәрелде. Күңел ачулар Ык елгасы ярында бу майдан махсус төзелгән майданда башланды. Иң беренче булып килдек без кичәнге сабан туйга. Бик шатбыз килүгә һәм нәрсә дип әйтергә русчанга в шоке. Нәряктан, чөнки бик күркәм, бик әйбәт җиһазланган, әзерләнгәннәр, хуҗалар, шуңа чын күңелдән ихлас күңелдән рәхмәт әйтәбез килә хуҗаларга, яхшы итеп, матур итеп каршы алганнары өчен. Менә монда бүген бөтен Россия авыл сабан туена 45 өлкәдән, Россия өлкәсеннән 550 делегат. Сезне чын күңелдән Татарстан Республикасында сәламлибез һәм безнең сабан туйларыбыз матур, уңышлы үтер дип ышанабыз. Сезгә монда килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. От чабышында Мордовия Республикасынан Александр Александров җиңү яулады. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Ленар Султанов, яңалыклар. Һәм сезнең исегезгә төшерәм, республикада һәр кеше яшәү урыны буенча сырхауханәдә, шулай ук сәүдә үзәкләрендә урнашкан вакцинация пунктларында да COVID-19 прививка ясата ала. Сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Многофункциональный медицинский центр «Клиника Сахбиевых». Это команда врачей для взрослых и детей с большим опытом работы и безупречной репутацией. Диагностика заболеваний на современном оборудовании премиум-класса. Анализы, инъекции, ЭКГ, холтер. Телефон 460303. Уголок солнечной Турции в семейном кафе «Стамбул». Сочный шашлык, плов, восточные сладости. Бесплатная доставка от 1000 рублей. Новый город 407. В иностранную компанию требуются операторы, обработчики, комплектовщик. Работа сменная. Зарплата от 35 000 рублей.